Hayırlı gün dostlar sizge. Hayırlı gün hammagizge. Tatar tilin öğrenüde oңышлар tileyim sizge. Bir-birimizge qarab yılmayık da yaxşı keyif tilik dostlarga. Hayırlı gün, hayırlı yol tilik, bilim ili buylap uzarga. Оқушылар, әлгі рәсімге қарағаш, нинди бәйрәм күз алдына келіп баса? Әйе, әлбәттә инде, сабан туйы. Сабан туйда ил алыша егетнең асыллары, bir күрүдә гашыгы була кызларның кайсылары, bir күрүдә гашыгы була кызларның кайсылары. Сабан туй бәйрәме, җырлык бигә әйдәре, көне буе гөрләп торсын сабан туйның мәйданы. Сабан туйы халкыбызның гөреф-гадәтләре, йолалары, җырлары һәм биюләре бергә кушылган хезмәт бәйрәме. Бәйрәм атамасы борынгы төрки сабан һәм туй сүзләреннән килеп чыккан. Siz de balalar bu bәйрәмне көтеп аласызмы? Әйе, siz генә түгел, bütün татар халкы көтеп аладыр ул ямьле бәйрәмебезне. Шулай булгач, әйдәгез, туган ягыбызда салкын кыш булуга карамастан, үзебезне җәй көнендәге кебек хис итеп, дәресебездә сабан туйын үткәрик әле. Барыбыз да сабан туйында уйнала торган уеннарда катнашырбыз, шул ук вакытта өйрәнәчәк тема буенча белемнәр дә тупларбыз. Сез ризамы? Алайса, сабан туйын башлап җибәрәбез. Сабан туй бәйрәме, җырлык бигә әйдәре, көне буе гөрләп торсын сабан туйның мәйданы. Сабан туй бәйрәме, җырлык бигә әйдәре, көне буе гөрләп торсын сабан туйның мәйданы. Сабан туйы белән бергә халкыбызның күпме уеннары, күпме физик күнегүләре сакланып калган. Мәйданга килгән һәр кеше җан рәхәте, рух сихәте алган. Дус туганнарың белән очрашу, кызыклы уеннар уйнау, җырлап биеп күңел ачу, тәмле ризыклар белән сыйлану һәм башкалар урынында ул. Шулай бит, дусларым. Ә менә алдаш, кунак, эшче, сүз, уенчык, каенлык, кашык, алмагач, шиләк, ат, сөенче кебек сүзләрне сабан туйында да ишетәбез. Әйдәгез, бу сүзләрне ясалышлары буенча төркемләп карыйк әле. Нинди төркемнәр килеп чыкты, укучылар? Беренче төркемгә тамыр сүзләрне кунак, сүз, кашык, шиләк, ат. Икенче төркемгә ясалма сүзләрне авылдаш, эшче, уенчык, каенлык, сөенче сүзләрен кертергә мөмкин. Алар тамыр һәм ясагыч кушымчадан тора. Артып калган сүз бармы? Әйе, алмагач. Бу сүз ничек ясалган соң? Алма һәм агач сүзләре кушылып, алмагач сүзе килеп чыккан. Бу сүз ике тамырдан тора. Мондый сүзләр ничек атала икән? Телебездә алар күп микән дигән сорауларга җавапларны сабан туйыбызның уеннарында табарбыз. Хәзер сезне күз бәйләүле килеш баудан әйберләр кисеп алу уенына чакырам. Табышмакларны шишсәк, теләгән бүләгебезне дә алырбыз. Түп-түгәрәк кара күз, сап-сары кирфекләре. Ул ярата кояшны, без аның бөртекләре. Көнбагыш. Афәрин бүләккә көнбагыш. Ятса таш, якса утын. Таш күмер. Нинди генә бүләкләр юк бу сабан туйында. Өлешеңә тигән көмешең инде. Тышы кабык, эче мамык. Нәрсә ул? Гөл җимеш. Файдалы бүләк иясен котлыйбыз. Bir карасаң тышта йөри, bir карасаң йортта ул. Йортым ерак калмасын дип, аркасында йөртә ул. Дөрес, ташбака. Бүгенге сабан туйында бүләккә хәтта ташбака да бар. Ахыргы сорау табышмак, ул кыз исеме.
Birinci тамыры үсемлек, икенчесе аңа үсәргә ярдәм итүче чыганак. Гөлнур, котлыйбыз, бигрәк матур гөлгә ия булды Гөлнур. Игътибар иткән булсагыз, табышмакларның җаваплары, ягъни бүләкләребезнең исемнәре барысы да нинди сүзләр булып чыкты? Нәкъ шулай, кушма сүзләр. Нинди сүзләргә без кушма сүзләр дип әйтәбез соң? Әйе, бик дөрес. Ике сүз кушып ясалган сүз кушма сүз дип атала. Кушма сүзләр һәр вакыт бергә языла, бер мәгънә белдерә, бер басым белән әйтелә. Мәсәлән, төнбоек, оек баш, яр канат, озын борын. Үзегез тагын нинди кушма сүзләр беләсез? Афәрин балалар, ул арада Сабан туебызда кулга башына менү уены да башланып киткән. Ай-хай, уен микән кулга башына менү? Озын гына шып-шыма бер багана бар шунда. Әтәч тора әйләнгәләп шул багана башында. Әтәчкә шукмалайлар, әй кызыгып карыйлар. Багана шыма булганга бер дә менә алмыйлар. Бәлки сез менә алырсыз. Кем җитез, кем өлгер? Әтәч аягындагы сорауга җавап бирсәгез, димәк, сез кулга башына менгәнсез дигән сүз. Сорау шул, телебездә рус теленнән кергән кушма сүзләр бармы? Ягез кайсыгыз? Пароход, теплоход, самовар, самолет, автовокзал, автозавод, автомашина, километр, сантиметр, килограмм. Рәхмәт, бик күп кушма сүзләр беләсез икән, дуслар. Сез кулга башында. Инде тагын бер кагыйдәне искә төшерик. Ике тамыр сүз кушылып яңа сүз ясалганда, икенче тамыр ю, я авызларына башланса, бу сүзләр арасына нечкәлек билгесе һәм калынлык билгеләре куела. Бик дөрес, әгәр сүзнең беренче иҗиге калын булса, калынлык, нечкә булса, нечкәлек билгесе куела. Мәсәлән, алъяпкыч, төньяк, кулъяулык, бер юлы һәм башкалар. Инде белемнәребезне ныгытып куйык. Бергә берне кушкач ничә? Беләм, 2 диярсез. Сүзгә сүзне кушкач, анысы нәрсә дигән сүз? Миңа кирәк 2 сүз. Шуннан ясыйм. Нинди сүз? Кушма сүз. Карагыз минем көчкә. Алам акны төс бит ул. Канатлы дус, кыш бит ул. Акны кушкач шул кышка Аккыш дигән дус чыга. Катыктан акча эзләү Сабан туеның иң кызыклы уеннарының берсе. Без дә тәмле катыктан авыз итик, белемнәребезне дә ныгытыйк. Катыктагы акчаны абыйлар тырышып эзләгән кебек, сезгә дә хәзер экранда күрсәтеләчәк рәсемнәрне берләштереп, яңа сүзләр ясарга кирәк булыр. Asılları, bir kuyruda aşıkı bulaq kızlarının qaysıları, bir kuyruda aşıkı bulaq kızlarının qaysıları, hep Saban toy bəyləmə jırlıq bigəydəri. Nindi сүзләр килеп чыкты? Дөрес, Ташбака, Юлбарыс, Кара бүрек. Сабан туй кызганнан кыза бара бит, дусларым. Биремнәр дә бераз катлаулана. Хәзер инде бер төркем рәсемнәр арасыннан бер-берсенә туры килгән сүзләрне табып, кушма сүзләр ясап карыйк. Ягез, кем тизрәк? Asılları, bir kuyruda aşıkı bulaq kızlarının qaysıları, bir kuyruda aşıkı bulaq kızlarının qaysıları, hep Saban toy bəyləmə jırlıq bigəydəri, günü boyu gürləb tırsın Saban toyunun meydanı, hep Saban toy bəyləmə jırlıq bigəydəri, günü boyu gürləb tırsın Saban toyunun meydanı.
Шиккен сүлігі сабан туйда шабып келген атларға, вағдалашы гайда бүгін бірмен сені ятларға, вағдалашы гайда бүгін бірмен сені ятларға. Эх, сабан туй бәйрәмі жырлық бігайдары, күні бұйы күрліп тұрсын сабан туйның мәйданы. Эх, сабан туй бәйрәмі жырлық бігайдары, күні бұйы күрліп тұрсын сабан туйның мәйданы. Gül şeşek, aş yavlıq, almağaç, 12. Bik dürüs, malatsı. Tik nindi beyrem jır büyüsüz ussun indi dostlar. Saban toyul көңел aşu, uyun, şatlık beyremi. Jırlar jırlap, biyip alayık. Şau gır kelip, eydeli. Büyü barışında men sizge soraulар aytım. Köy tuqtağaş, şul soraudağı cevap sonunca sizge birleşirge kerek. Meselen, 2 neçe? 4. Demek siz 4 kişi birge toplanırga tiyişsiz. Başladık. Qoşma söz neçe söz qoşulup yasala? 2. Akış sözünde neçe harf var? Dürüs. 3 pişmakta neçe pişmak? Temir qapqa neçe ejikten tura? Bek yaxşı buldurdığız dostlar. Biraz yalda etip aldık. Hazır barımızda at çabışı yarışında qatnaşırбыз. Kim birimni dürüs ötey, şunun adı birinci kele. Saban toyunda oyunlar türlü bula, көп bula. Oyunlarsız saban toyu bulmağanda көп bula. Sözlerini doğru getirip qoşma sözler yasarga. Talep şunday, sözlerini parlaştırganda olarning ma'nolari bulurga tiyiş. Saban toy bayrami jırlıq bigayları, күні bo'yi gurlab tursin saban toyning maydoni. Saban toy bayrami jırlıq bigayları, күні bo'yi gurlab tursin saban toyning maydoni. Şikken sülüгі saban tuyda şabıp kelgen atlarga, vағdalaşı gayda bugün birmen seni yatlarga. Оқушылар текшеріп өтейік. Ең баш, күн ұзын, белбау, гүл жеміш, тірі күміш, kitapxana. Atlarınız bek jetiz ekan dostlar. Saban toyының tüp bizegi нәрсе ол деп сұрасам, hiç iklenüsiz күреш деп жауап берерсіз. İhtibarını yönelttik ortağa, zor meydanға. Uzaklamay bek көңіллі күреш болашағанда. Күрешешек батырлар, кім күшлі, зирек, йылғыр, кім көбірек мисал кетірі, шул болыр бүгін батыр. Әйе, біздің күрешібіз білім мейданында достар. Күрешті де сынатмайық. Қошма сөзлерге дұрыс етіп, қалынлық һәм нишкәлік белгілерін қойық. Ал япқыш, шәл яулық, bir yolu, 100 yaprak, gün yak, kul yaulıq, tün yak, her yaklap, kızıl yar, 8 yanlı. Günü boyu gürlep tursun saban toyunun meydanı, saban toyunun meydanı. Ekranda көрсетілгенше язған болсағыз, сіз жеңуші. Шулай етіп, көп ғасырлық тарихы болған татар сабан тойы жердегі һәр халықны шақырып, көңілін көтере, жанына жылы бере, шатлық істей тұрған көркем бәйрәм. Бүгінгі дәрісімізде де сіз шул матур хисләрне кешергәнсез, керекле білімнәр дә топлагансыз деген үміт белән келесі очрашуларга кадәр сау булашам. Исән, имин булыйк, дуслар.